Тәрбиялеунең иң мөһим өлеше холык тудыру. Россиядә фәнни педагогикага нигез салучыларның берсе Константин Ушинский шулай дигән. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Безнең программа укытучылар һәм укучылар турында. Алдагы минутларда Телгә карата мәхәббәт тудыру иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы кем булды? Яшь вәкил Бөтен Россия сыйныф җитәкчеләре форумында Казан укытучысының нинди катнашы иде? Гаҗәеп балалар, ни өчен малайлар эш дәресләрендә тегә һәм нинди сул белән кызлар 2000 еллык теореманы исбатлый алды? Татарстанда иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы сайланды. Сынаулар ел укытучысы Бөтен Россия конкурсының төбәк этабы кысаларында узды. Адымнар полилингваль мәктәбендә иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы Бөтен Россия конкурсының йомгаклау этабы тәмамланды. Һөнәри конкурста катнашучылар Татарстаннан һәм илнең башка төбәкләреннән иде. Сынаулар да төрле төсле булды. Дәрес уздыруда, класс сәгатендә, мастер-класс һәм методик остахана. Җиңүне Казан гимназиясе педагогы яулады. Кем икәнен Эльвина Менәбетдинова сөйләр. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Мондый титулны алу мәсьәлә җиңелләрдән түгел. Берничә сайлап алу этабын узу, үзеңне һәм теманы лаеклы итеп тәкъдим итү һәм йомгаклау этабына барып җитү. Шундый елны Казанның 13-нче гимназиясе укытучысы Әлинә Шәгәрәева үтте. Аның осталык дәресе укучыларда функциональ грамоталыгын үстерүгә багышланды. Остахана чыгышымның темасы дәрестә һәм дәрестән тыш эшчәнлектә укучыларда креатив фикерләүне үстерү аркылы функциональ грамоталык формалаштыру иде. Мәгълүм булганча, хәзерге заман социумында уңышлы яшәр өчен белем алу гына түгел, алган белемнәрне эшчәнлекнең төрле даирәләрендә, аралашуда, социаль мөнәсәбәтләрдә куллана белү мөһимрәк. Бүген балаларда функциональ грамоталыгын үстерүгә аерым игътибар бирелә. Бу мәгариф стандартының яңа таләбе. Башка катнашучының Рамил Музафаровның осталык дәресе шулай бу темага багышланган иде. Минем мастер-классым язу һәм дөрес уку грамоталыгына багышланган иде. Чөнки бу мәсьәлә бүген көндә бик актуаль. Бүгенге заман шартларында шулай ук федераль дәүләт белем бирү стандартлары безгә яңа таләпләр куя. Һәм беренче чиратта безнең уку функциональ грамоталыкка biz аеруча игътибар итәбез. Ә менә бөгелмәдән килгән катнашучы балаларның иҗади фикерләвен үстерү өчен кросс-сенс дигән ысулын тәкъдим итте. Кросс-сенс ул интерактив ысул. Өйрәнүдә табышмаклар, ребуслар, башваткычлар кулланыла. Әлеге конкурска әзерләнгәндә үз тәҗрибәңнән чыгып, үзеңнең тәҗрибәңне башкалар белән уртаклашу нияте туды. Һәм бүгенге көндә дәүләт һәм җәмгыять мәктәп алдына куйган бурычларны үтәр өчен мин әлеге ысулны, ягъни укучыларның иҗади фикерләү сәләтен үстерү ысулын, кросс-сенс ысулын кулландым. Бәйгенең йомгаклау этабына Казанга Татарстан Республикасы районнары гына түгел, башка төбәкләрдән дә катнашучылар килде. Ләйсән Мурзаева милли татар күлмәгендә үз төбәген Башкортстан Республиканы тәкъдим итте. Туган республикасында ул узган ел бәйгенең йомгаклау этабында җиңүче булды. Балаларга ачык дәрестә Ләйсән Мурзаева татар халкының милли киемнәре турында сөйләде. Ахырда чәкчәк белән сыйлады. Иң беренче чиратта балаларны яратырга, үз телеңне хөрмәт итәргә, сакларга тырышырга, милли гореф-гадәтләрне, ата-бабаларыбызны онытмыйча, алар калдырган нәсихәтләрне барсын да саклап барырга кирәк. Роза Ибрагимова бәйгенең соңгы этабына Саратовтан килде. Ул милли татар гимназиясе укытучысы. Аның ачык дәресе "Без бергә, безнең көч бердәмлектә" дип аталды. Татар телендә балалар үз фикерләре белән уртаклаштылар. Милли бизәкләр белән фоторамка бизәделәр. Бу конкурска килүемә бик шатмын. Чөнки шуның теге күп тәҗрибә алдым. Яңа ысуллар, яңа методлар, күп коллегаларым белән уртаклаштым. Шундый җылы мөнәсәбәт безнең арабызда булды. Без бәлки конкурста бу түгел, ниндидер тәҗрибә алу мәйданчыгы булып чыкты. Зур рәхмәтләремне белдергем килә Татарстан Республикасына, Татарстан Республикасының министрлыгына, шундый матур итеп, шундый затлы итеп, шундый организация оештырган өчен бик зур рәхмәтләрем сезгә.
Укытучылар мәктәп, шәһәр, район, республика этапларын үттеләр. Аларның биремнәре осталык дәресе, сыйныф сәгате, методик остахана һәм соңгы этап укытучыга сорау булды. Йомгаклау этабында 32 татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Шул исәптән Россиянең төрле төбәкләреннән 12 укытучы катнашты. Казан укытучысы Ерлан Аймагамбетов Бүтін Россия сыйныф җитәкчеләре форумында амбассадор булды. Чарада 1000 ярым укытучы катнашты. Ерлан Аймагамбетов Казанның Идел буе районының 129 мәктәбендә инде 5 ел буе информатика укытучысы булып эшли. Татарстан башкаласына ул Оренбург өлкәсеннән килде. Без остазлар, укытучылар турында репортажларыбызны дәвам итәбез. Безнең программада укытучы һәм остаз елына багышланган махсус рубрика. Татарстанның иң яхшы укытучыларының һөнәри тормыш юллары турында сүз алып барабыз. Эльвира Җамалетдинова яшь педагог белән очрашты. Воспринимают с помощью каких органов? Шулай Ерлан Аймагамбетов 7-нче сыйныф укучыларын информатикага өйрәтә. Балалар белән ул 10 ел элек Оренбург өлкәсендә эшли башлаган. Педагог булу хыялы аның мәктәп елларында ук туа. Ул сыйныф җитәкчесе укыту методикасын ярата иде. Шул вакытта ул педагогия көллиятенә укырга керергә карар итә. Студент чагында Ерлан балаларны яңа технологияләр белән кызыксындыра алачагын аңлады. Шулай итеп ул информатика фәнен өйрәтергә булды. В детстве я мечтал стать, если в начальной школе я мечтал стать машинистом. Болачакта мен машина йөртүче булырга хыялландым. Миңа поездлар һәм проводниклар ошады, ләкин инде төп мәктәптә сыйныф җитәкчесе ярдәмендә мин үз тормышымны белем белән бәйләргә һәм педагогик юнәлешкә барырга булдым һәм мин шулай эшләдем Я дә. решил связать свою жизнь с образованием и пойти уже в педагогическое направление, что я и сделал. Укытучы ролендәге беренче дәресен Ирлан еш искә ала, чөнки ул вакытта ул балаларны кызыксындыра алмаган. Ләкин яшь укытучы өметсезлеккә бирелмәгән. Бу хәл аны мотивацияләде генә. Шулай итеп ул көллияттәге остазлары белән киңәшләшеп, дәресләренә төрле интерактивлар уйлап таба башлый. В первую очередь это чувство, можно сказать, страха перед детьми, потому что... Беренче чиратта бу курку хисе балалардан курку, бу бик дулкынландыргыч иде, зур класс иде, алар бик күп. Алар сине үз дәресләре кысаларында бирергә теләгәнеңне сизә алырлармы дип борчыласың. И они тебя понять, смогут ли они прочувствовать то, что ты хочешь им дать в рамках своего урока. Педагогия көллиятеннән соң Ирлан Аймагамбетов Казанда югары белем алырга карар итә. Ул вакытта ул юнәлешен тулысынча үзгәртә һәм икътисад факультетына укырга керә. Ләкин уку вакытында Ирлан үзенең педагог булу бурычы икәнен аңлый. Шулай итеп ул Казанның 129-нче мәктәбендә информатика һәм математика укыта башлый. Быть учителем – это в первую очередь любить то, что ты преподаешь. Укытучы булу беренче чиратта белем бирергә ярату, икенче фактор син биргән белем кешеләрне ярату. Укытучы булу бик җаваплы, чөнки син беренче чиратта кешене тәрбиялисең. Илебезнең булачак гражданы шуңа күрә минем өчен укытучы булу бу сәләт. Поэтому для меня быть учителем – это в первую очередь это призвание. Ирлан Аймагамбетов өчен укытучы булу һөнәр генә түгел. Бу инде аның яшәү рәвеше. Ул кирәкле мәгълүматны генә җиткерми, ул шулай ук укучыларда белемгә тартылуын да уята. Да, это у нас зеленое, нет, это красное. Дәресләрдә иң рәхмәтле тыңлаучылар балалар. Алар бөтен мәгълүматны үзләштерә ала, ләкин аларга бер урында утыру авыр булырга мөмкин. Ирлан Аймагамбетов дәресләрендә катгый дисциплина урнаштырылган. Балалар биремнәрне рәхәтләнеп үтиләр. Әгәр дә берәр нәрсә эшли алмасалар, яраткан укытучы һәрвакыт ярдәм итәчәк. Нравится за счет, когда мы делаем... Компьютер нәрсәдер эшләүбез ошый, мәсәлән, төрле анимациялар, презентациялар, бу бик кызыклы эш. Это довольно интересно и занимательно. Минем мәктәптә яраткан фәннәрем информатика, математика һәм физкультура. Шулай итеп, 7-нче сыйныф укучылары информатика укытучысына кызыклы дәресләр өчен рәхмәт әйтәләр. Хәзерге заман балалары кулларында гаджетлар белән туа дип әйтү гадәти хәл. Ләкин аларны эффектив куллана белергә кирәк. Моны бары тик профессионал гына өйрәтә ала.
Информатика дәресләрендә балалар компьютерда эшләргә яраталар. Алар программалаштырырга гына өйрәнмиләр, укучылар шулай ук мультфильмнар ясыйлар, биремнәр чишәләр һәм роботлар җыялар. В то время, когда я поступал, информатика только набирала обороты. Мин эшләгән вакытта информатика көч алагына иде, ул перспективалы һөнәр иде һәм бүгенге көнгә кадәр мәгълүмати технологияләрнең бу юнәлеше безне чолгап алган технологияләр чаралары ярдәмендә үсеш ала. Без хәзер мәгълүмат җәмгыятендә яшибез. Мәгълүмат хәзер тормышта төп модель булып тора. Ключевой такой моделью. Ирлан Мәгәнбәтов мәктәп дәресләреннән тыш башка төрле эшчәнлек белән дә шөгыльләнә. Башлыча төрле ярышларда катнаша һәм яңа күнекмәләр алу өчен мастер-классларга йөри. Шулай яшь укытучы быел Бөтен Россия сыйныф җитәкчеләре форумының амбассадоры булды. Ирлан сүзләренчә, мондый статус аркасында ул укучылары белән бер дулкында тора. Чөнки дәрестән тыш чаралар укучыларның казанышлары һәм иҗаты турында хисаплар белән педагог үзенең ВКонтакте битендә уртаклаша. Америка мәктәп укучылары гаҗәпләндерүдән туктамый. Кызлар 2000 еллык теореманы исбатлаганнар, ә малайлар хезмәт дәресләрендә кием тегә. Ничек дисезме? Бу турыда тулырак хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алдагы минутларда кызыклы тәнәфес, мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан мавыктыргыч яңалыклар турында рубрика. Сәлам дуслар, бәләкәй чакта әтине сөендерү өчен малайлар нинди генә адымга бармый. Өйрәсендәге эшләр, спорт һәм уку өлкәсендәге уңышлар белән аларны шаккаттырырга тырышабыз. Бүгенге чыгарылышта да андый геройлар бар һәм без башлыйбыз. Математик теореманы ничек дәлиллиләр? Яңа Орлеандагы бу Америка Кушма Штатларының Изге Мария академиясеннән 2 мәктәп укучысы Пифагорның 2000 еллык теоремасын тригонометрия ярдәмендә исбатлый алганнар. Кызлар үз тикшерүләрен һәр ярты ел сайын уза торган математика җәмгыяте утырышында тәкъдим итәләр. Математикларның актуаль тикшерүләре буенча Пифагор теоремасының тригонометрия ярдәмендә исбатлап булмый. Мәктәп укучылары исә бу фикерне кире кага алдылар. Афәрин кызлар. Сложи их вместе и не парься, бро. Затем потяну за возведи квадрат. Теперь зацени два этих числа. Фильтруй базар, если я шиза. Әтисен шәп бүләк белән сөендерә. 9 яшьлек малай әтисенә хезмәт дәресендә күлмәк тегә. Баксаң, ул кызлар арасында бердән-бер малай икән. Американың Теннесси штатында яшәүче ир кеше улының үзенә күлмәк тегү хакында сөйли. Язманы социаль челтәрләргә урнаштыра. Ул язманы инде 13 миллионнан артык кеше караган. Баланың уңышы әти-әни өчен дә зур бәхетле ир кеше. Фотога караганда күлмәк чыннан да бик яхшы килеп чыккан. Социаль челтәрләрдә әнием миңа бары тик үзем булырга кушты дигән сүз популярлык җыя. Аны кулланып кешеләр меңләгән роликлар төшерә башлаган. Роликта әнием миңа үзем булырга кушты һәм кешеләр миңа тартылачак дигән сүзләр булуы шарт. Әлеге хэштегны карау саны 10 миллионга җиткән. Ә интернетта бу трендны иң кешелекле һәм зыянсыз дип атарга өлгергәннәр инде. Молодец, Вася. Әни акылга да утырта ул. Чираттагы хәл зоопаркта була. Бу хакта әни кеше социаль челтәрләрдә үзе язып чыга. Алар гаиләләре белән зоопаркка килә. Монда өлкән улы кичкенәсенә син начар укысаң, әнә теге кеше кебек жираф тизәкләре җыячаксың ди. Бу сүзләрне әнисе янәшәдәге кешеләр һәм хәтта теге хезмәткәр үзе дә ишетә. Әни кеше шунда ук бу хезмәтнең авыр булганлыгы хакында аңлата башлый. Хәтта моның белән генә шикләнеп калмый. Улын бер атнага зоопаркка эшкә урнаштыра. Бу вакыт эчендә әйткән сүзләр хакында уйлап, тизәк җыю, шәп сабак. Бу атнага менә шулар иде, чырашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә яңалыкларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз. Акыллы укытучыга эчкерсез мәхәббәт, белемнәргә ия булуга иң кыска юл. Кытай фикер иясе Сун Цзи шулай дип әйткән. Киләсе тапшыруларда укытучылар, остазлар, педагогик сәнгать осталары белән танышуны дәвам итәрбез. Бер атнадан соң очрашырбыз. Сау булыгыз.